Рәдиф туган, менә безнең бит инде Батулла Аксакал дип йөрибез, хөрмәт итәбез. Рабит ага үзе дә миңа яшь дип эндәшә, соңгы вакытта югыйсә минем әти әнидән урак булса да, мин баштара үпкәли идем. Бактың исә минем сакал нәрсә юк. Чәч ак булган миңа яшь дип әйтә икән. Шундан соң инде менә Олпат драматургыбыз. Синдә хәзер инде Олпат яшьтәр дип әйтик. Чөнки Олпат драматург түгел дип әйтмәкче буласың. Юк, яшь буенча әйтүем. Чөнки Мирхәйдәр Фәйзинең Галия бануында иң беренче язылган Бәдри 40 яшьлек авыл карты дип. Мин шок катайдым. Балачактан укып үстек бит. 40 яшьтән үткәндә дә кара әле әйтәм, авыл карты бит. Авыл картына мин дә җиттем дибем. Менә шулай гомер үтә. Менә ниһаять синдә элегрәк заманда бер сакал җибәреп караның, моның хикмәте нидә? Сакал җибәрәм. Батулла шикелле Олпат булды, мана тормыш йөкләре бит инде, багаж күбиме, прозада актив иҗат итәсең. Театрларда, сәхнәләрдә пьесалар, спектакль булып чыгып бара. Аллага шөкер. Әле менә Мамалышта матур гына театрлар ачып йөрдегез Хабир Ибраһим белән. Менә сорау шул, бу сакалның хикмәте нидә? Сакал мәсьәләсенә килгәндә мин бик узак сөйләрим, ләкин инде үзегез беләсез, сезнең программа узакка сузыла торган түгел. Сакалны мин театр училищесында укыганда 17 яшьтә үстерә идем, ул вакытта ул чим-кара ялтырап тора торган сакал юк. Ул вакытта инде улрак, Олпатрак күренәсе килгәнгә үстергәнмендер дип уйлыйм инде. Менә олыгая башлагач, чәчләр агаргач, мин аны кырып ташладым. Сакалсыз жүрдем. Хәзер дә мин шулай жүрер идем, ләкин миңа әле син әйтеп киткән Бәдри картны Бәдретдин уйнарга туры килде кинода. Һәм шуның өчен мин шушы ак сакалны үстердем. Шулай итеп менә 12 июльдә кино төшерелеп бетте. Инде менә бүген семинарга килдем сезнең белән. Һәр уйлап йөрим, яңадан кырып ыргытырга микән әллә дип. Менә алай гына яшь кызлар кызыкмас сиңа, кырып ыргытсаң да хәзер. Булганга шөкер итәргә кирәк. Ансы шулай. Менә без бүген Аллага шөкер Туфан абыйны искә алган кебек булды. Аның исемендәге драматургларның 3нче семинарына җыелдык. Күптән күрешмәгән язучылар, әлбәттә без монда каты-каты итеп сөйләшәбез түгәр өстәл янында. Бүген көндә бит татарда бик күп драматурглар булса да, ул бәхет, ул байлык. Ни кызганыч, без язган әйберләрне сәхнәгә менгермәскә тырышалар, куймаска, ләкин дөнья булай бармый бит. Инде булай да тамашачы залыннан тамашачылар кимегәннән кими бара. Ул бит Хаманнары сүзеңне дәвам итү генә, җәйсендә генә менә шулай аралашу сезгә үзегезгә дә бер тансык бер ни бит инде. Әлбәттә, монда бит беләсең нәрсә китереп чыгаралар. Менә режиссерлар, ну шундый төркем режиссерлар шырына эләктек без. Туфан булма, Марси Сәлимҗанов булмаса, бүген Туфан булмас иде. Аңлыйсыңмы? Әгәр Гали Хусайнов ди, Кәримов дигән кеше булса, мин драматург булмасайым. Җәмәгать, драматург бер кайчан да драматург була алмый, режиссер булмаса. Бүген көндә бит режиссерлар әллә каян алган башка халыклардан урланган әсәрләргә түбәтәй китерәләр дә, татарча әйләндерәләр дә. Татар халкына тәкъдим итәләр. Кабул итә алмый аны, татар әсәрен кабул иткән кебек, безнең татар тамашачысы менталитет бөтенләй башка. Ул әйбердән яһүдләр көлеп утырганмы, алар өчен кызык, ләкин татарга кызык түгел ул. Татарның бөтенләй башка җирлек. Татарның тарихы бик күпкә улырак башка халыклар караганда. Әлбәттә, яһүдләрнең тарихы зур, ләкин бүген көндә 100 миллионны урыс халкының тотып алып кулга драматурга да юк. Булса да 1-2 татар урыс милләтенә. Без бай, без шул байлыкны куллана белмибез. Безгә бүгенге көндә режиссерлар белән берләшеп, аңлашып, пьесаларны укып, ул пьесаны үстереп төзәтеп сәхнәгә чыгарга кирәк. Шул чакта без тамашачыны кайтарабыз. Чөнки татар драматургына татар халкы өчен язала. Әгәр син инде бер тиенлек, бер көнлек әсәрләр куясың икән, куй инде алайса. Менә шушы көнгә калдык без. Рәдиф туган, әле бүген синең туган көнеңдә. Шуңа күрә сиңа алга таба да иҗат уңышлары, саулык, әлбәттә шулай. Насыйп әйләсен. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, Әнкәш.